Hayırlı ertə, efirdə Tataristan yanılıqları, studiyada Oniya G'ibadulina. Biz turdan-tur efirdə işləyimiz. Bugungi шығарылышта. Qozonda 500'den artıq müğəllim tatar tilini öyrətünin zamanşa nəticəli olumları bilan tanışdı. Hristiyan xalqı eng muhim Pasxa bayramini belgilab o'tdi. Tataristanda Qizil Qanafir Bütün Rossiya xayriya aksiyasi boshlandı. Pravoslaviya dinin tutuşular eng zo'r bayramlarning birisi Pasxani bayram etdi. Tatariston ham Qozon metropoliti Kirill boshqalardagi Izgi ona ikonasi saborunda diniy yo'l asharasini o'tkazdi. Ko'p asrlar davomida buunlardan buunlarga ko'chib kelgan yo'lda ilning turli tubaklarida yashovchilar qatnashdi. Izgi ibodatxona yanında traditsion yurish uzdi. Pravoslaviya dinin tutuşularining bayram tabinlarına Pasxa simvoli bo'lgan kulich, bo'yalgan yumurqa, irimshik, boshqa tamtimlar qo'yildi. Shulay etib postdan so'ng izgi otına boshlanib ketdi. 5 million kishi Respublikamiz boshqalasының yıl sayын шул qadar turistni qabul etу mümkünligi бар. Әлеге Qozonga yıl sayын 3 million qonaq kelә. Шәһәр мэриясында туристларны 2 тапкыр күбрәк qabul etу өчен мөмкинлекләрне барладылар. Qonaqчылыкны үстерүнең тагын нинди юллары бар? Хәбәрчебез кызыксынды. Татарстанның мәдәни кодын башкала кунаклары милли бизәкләр үзенчәлекле төсләр аша күрәләр һәм әлбәттә инде татар алфавиты хәрефләре белән укыйлар. Әлеге хәрефләрдән Казан сувенирларының тулы картинасын булдыру өчен Татарстан башкаласына берничә ел вакыт кирәк булды. Универсиадага кадәр үк шәһәр сурәте төшерелгән магнитлар да сирәк саналды. 10 лет назад, но для меня вот стыд и позор, подарить нечего. Ундыллар элек туристларга, килгән кунакларга бүләк итәрлек сувенирлар башка төрле әйберләрдә юк иде. Оят идинде. Дөрес булар нефть вышкысы да, органик синтез продукты да түгел. Шулай да бу үзенчә файдалы табышлы тармак. Кирәк булгач тиз яраклашалар, өлгерәләр. Җитештерергә дә, сатарга да, кунакларны да каршы алырга да өйрәнәләр. Хәзер туристларны меңнәр белән генә исәпләмиләр. Алга яңа максат куелган, быел шәһәр белән 5 миллион кешене таныштыру. Санкциялар сәбәпле туристик өлкәсен алга җибәрүдә билгеле кыенлыклар килеп чыкты. Без бар мөмкинлекләрдән дә файдаланырга тиешбез. Туристик тармагы алдында яхшы перспективалар ачылыр дип көтәбез. Санкциялар кертү һәм кайбер илләр белән авиаэлемтәләр ябылу туризм агымын арттыруда да ярдәм итә ала. Әзер булу мөһим. Төп бурычларның берсе кадрлар әзерләү. Кризиска каршы штаб утырышында җирле югары уку йортлары кеше белән квалификацияләрне күтәрергә тәкъдим иттеләр. Тармак хезмәткәрләре яңа индивидуаль маршрутлар булдырырга киңәш итә. Ә туристлар юлы хәтта шәһәр буенча да рәхәтрәк булсын өчен фуд-траклар санын арттыруны сорадылар. Әлеге киңәшмәдә яңгыраган барлык инициативалар да хупланды. Гөлназ Ибраһимова, Эльмира Җәләева, Татарстан яңалыклары. Qozonlilarga үз бурычлары һәм үз хукуклары турында белергә тәкъдим итәләр. 26 апрельдән 28 апрельгә кадәр Qozonda суд приставлары акция уздыра. Махсус пункт Җиңү проспекты 214 йорт адресы буенча урнашкан күп функциялы үзәк бинасында ачыла. Консультацияләрне приставлар алып бара. Бурычлар турында гына түгел, башкарма документлар турында актуаль мәгълүматларны ничек алырга икәнлеге белән дә таныштыралар. Оператив мәгълүматлар приставлар базасында барлыкка килгәч, акчаны югалтуларсыз һәм тиз арада күчерү усулларында өйрәтәләр. Татарстанда Qizil Qanafir Bütün Rossiya xayriya aksiyasi башланды. Җиңү волонтерлары үзәк урамнарга чыкты. Бөек Ватан сугышы ветераннарына ярдәм итү максатыннан истәлек билгеләре таратты. Казанда акция Бауман урамында старт алды. Qizil Qanafir акциясе ветераннарга ярдәм итүнең күркәм традициясенә әйләнде. Россиядә ветераннар язмышына битараф булмаган меңләгән кеше булыша. Тарихи хәтерне саклау һәркем өчен бик мөһим әйбер дип саныйм. Узганнардан башка киләчәк юк. Ул буыннар чылбыры булып берләштереп тора. Миндә кастәннәре чыкты, бик дулкынландым. Бу изге эштә миндә үз өлешемне кертә алуыма сөендем. Шул рәвешле безнең тарихны, Россия тарихын искә төшерәбез. Акцияны барыбызга да хупларга һәркем ярдәм итәргә тиеш дип саныйм.
Акция 5-нче ел үткәрелә. Һәр тартмада 200-дән артык кызыл канәфер значогы. Соңгы елларда алар җиңү һәм тынычлык символларының берсе булды. Аларны волонтерлардан республика паркларында һәм скверларында гына түгел, зур кибетләр һәм маркетейстар ашада сатып алырга мөмкин. Җыелган акчалар, дарулар, заманча протезлар һәм ишетү аппаратлары, ветераннар өчен кыйммәтле электр коляскалар сатып алуга, шулай ук аларны дәвалауга һәм терәкләндерүгә тотыла. Более 30 ветеранам поступила эта необходимая помощь, но это и может быть... Быел безгә 30 ветераннан ярдәм сорап үтенеч керде. Кайберләренә карават, терәк хәрәкәт җиһазлары, башка әйберләр кирәк. Татарстан әлеге акциядә актив катнаша. Ел саен ветераннар ихтыяҗларына 200 мең сумга кадәр акча җыела. 5 ел эчендә Татарстанда сугыш ветераннарына барлыгы 13 миллион ярым сумлык ярдәм күрсәтелгән. Акция 22 июньгә кадәр дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 25 апрель дәүләт флагларын күтәрү көне дип игълан ителгән иде. Мәгариф учреждениеләрендә бүгенге уку көне тантаналы мизгелдән башланып китте. Россия Мәгариф министрлыгының бу инициативасы балаларда патриотизм хисен үстерүгә йогынты ясарга тиеш. Безнең республикада 2 гимн уйнап торганда Россия һәм Татарстан флагларын күтәрәләр. 1 сентябрьдән бу чара илнең барлык мәктәпләрендә дә матур традициягә әйләнергә тиеш. 500-дән артык мөгаллим татар телен өйрәтүнең заманча нәтиҗәле алымнары белән танышты. Казан мэриясе һәм Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсе мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында татар телен өйрәтүдә заманча алымнар дип исемләнгән татар теле укытучылары өчен шәһәр күләм семинарлар циклының 3-нчесен оештырды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Балалар бакчасы балага татар телен өйрәтүнең беренче баскычы. Белем дөньясының юл башында сабыйга чырган тәрбияченең роле бик зур. Бүгенге татар телен укытучы тәрбияче ул яңа буын балаларын кызыксындырырлык заманча алымнар кулланучы, һәр даим белемен күтәрү юнәлешендә туктаусыз рәвештә эшләүче, алдынгы карашлы педагог табылырга тиеш. Тәрбиячеләр өчен әлбәттә бу семинар йомгаклау бүген 3нче тапкыр уздырылды. Инде сез беләсез, узган елны без укытучылар өчен эшләгән идек. Әлбәттә бу җыеннар сез үтмәс дип уйлыйбыз, чөнки барыбер дә менә безгә һәрбер семинардан соң я шундый матур теләкләр килә, тәкъдимнәр килә, аннан соң безне дә катнаштырыгыз, яисә инде кемдер балалар бакчасына менә семинарда катнашкан кешене чакырып шушы тәҗрибә белән бүлешергә. Тәрбиячеләргә матбугат басмалары да булыша ала. Мәсәлән, Салават күпере журналының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова журналның яңа форматын тәкъдим итте. Дөрестән дә, бүген дөнья шундый зур тизлек белән үзгәрә, һәм безнең бүгенге балаларыбыз үзебездән нык аерыла. Аларның табигый мөмкинлекләре дә, дөньяны күз аллаулары да, аларның максатлары да бөтенләй башка. Бу балалар текст укырга яратмыйлар, күбрәк видео, аудио, фотолар карарга яраталар. Шуны аңлап, без Салават күпере һәм Сабантуй журналларны мультимедиа басмаларга әйләндердек. Һәм хәзер бүген бала матур әкиятләр, матур шигырьләр, рәсемнәр генә күрми, ул әле журналны карый да ала. Шулай ук тәрбиячеләр үзләре дә яңа проектларын әзерләп килгән иде. Сюжетлы ролле уеннар, бармак уеннары, театральләштергән уеннар. Һәм инде шулар арасыннан без театральләштергән уеннарны истен күрәбез. Чыгышыбызны барлык укытучылар, тәрбиячеләр өчен файдалы һәм кызыклы итеп эшләргә тырыштык. Әлеге чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан башланып киткән татар телен кызыклы һәм нәтиҗәле укыту еллары исемле семинарлар циклының дәвамы. Ә инде сентябрь аенда семинарлар балалар бакчасы мөдирләренә багышланыр дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яулыклары. Бүген «С чего начинается Родина? Ватан нәрсәдән башлана» дигән яшьләр патриотик җыр фестиваленә гаризалар кабул итүнең соңгы көне. Анда 10ннан алып 35 яшькә кадәрле кешеләр катнаша ала. Иң яхшы башкаручыларга Россия телеканалының 12 сәгатьлек телемарафонында катнашу мөмкинлеге бирелә. Җырдагы әлеге сүзләр һәркемгә яхшы таныш. Ватаныңа мәхәббәт һәм хөрмәт хисләре белән сугарылган. Шуңа охшаш җырлар бу көннәрдә туган илебезнең барлык төбәкләрендә яңгырый. Ватан нәрсәдән башлана дип исемләнгән патриотик җырлар фестивале конкурс кына түгел, ә яшь буында туган илгә карата патриотик хисләр тәрбияләүдә зур әһәмияткә ия булган чара.
Биредә һәркем профессиональ башкаручылар да, һәвәскәрләр дә, гаилә ансамбльләре дә катнаша ала. Иң яхшы башкарылган җырлар телемарафонга сайлап алына. Татарстанлылар үз видео язмаларын Вести Татарстан, Татарстан яңалыклары программасына иртәгә кадәр тапшыра ала. Видео язмаларны тыңлап, тавыш бирү 30 апрельгә кадәр дәвам итә. Җыр конкурсы 3 этапта уза. Һәр төбәктән финалга 2 катнашучы яки иҗат коллективы сайлап алына. Иң яхшы башкаручыларның чыгышларын 12 июньдә Россия көнендә «С чего начинается Родина» дигән телевизион марафонда карарга мөмкин булачак. Гөлназ Ибрахимова, Диана Дасаева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәбез, бездән айрылмагыз. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. 30 апрельдә Казанда республика күләм ифтар мәҗлесе оештырыла. Добро рядом игелек янәшәдә Хайрия фонды директоры Радик Абдрахманов сүзләренчә, күп кенә продуктлар белән фермерлар булыша. Бер кешегә исәпләгәндә ризык бәясе уртача 600 сумга төшә. Быел тулайым азык-төлеккә бәяләр 20%-ка, кайбер ризыкка хәтта 2 тапкырга арткан. Хәләл итне фермерлардан алалар, чәк-чәк пешереп бирүче иганәчләр дә бар. Халык күңелен кузгатырлык проектлары белән дан казанган милли фондлар Татарстанда бик аз. Шул азларның берсе Рәшид Вахапов исемендәге иҗтимагый татар мәдәнияты фонды үткәннәргә хисап ясау, быел уздырыла торган чараларга ал хәбәр бирү максатыннан фонд җитәкчесе Рифат Фәттахов журналистлар өчен матбугат очрашу уздырды. Фондка кагылышлы мөһим яңалыклар турында сөйләгәннән соң очрашу ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Рәшид Вахапов исемендәге иҗтимагый татар мәдәнияте фонды оешканга тиздән 15 ел. Дистә еллар белән сыналган проектларын санап торасы да юк. Аларның һәрберсе халык тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителә. Әйтик, соңгы араларда яратып тыңланган бер җылы сүз, әти гармоны җырлары тууга яңа татар җыры конкурсы сәбәпче булды. Разил Вәлиев әйтүенчә, конкурска атап иҗат ителгән 200дән артык җырның берничәсе генә булса да халык күңеленә кереп калса, бу зур уңыш дигән сүз. 1 майдан 3-нче яңа татар җыры конкурсы игълан ителә. Шунысын да искәртеп үтик, матбугат очрашуында катнашкан Миләүшә Тәминдарова микрофонсыз концерт дип аталган өр-яңа проект белән таныштырды. Микрофонсыз концерт проекты гасырлар кичеп килгән милли җырның табигый яңгырашын ишеттерүгә омтылыш. Хәтер төпкелләрендә сакланган моңыбызны кайтару. Микрофон тавыш режиссеры ярдәмендә ясалган кабатлау, кайтаваз алымнарын кулланып теләсә кем җырлый ала. Бу үз-үзеңне алдау һәм тыңлаучыны алдау. Это обман. Тамашачыны алдамый гына микрофонсыз җырларга теләүчеләренә Миләүшә Тәминдарова 5 май көнне кастингка чакыра. Дөрес, 16 майга билгеләнгән концертта төп чыгыш ясаучылар билгеле, әмма теләге булучыларга өстәмә мөмкинлек тә бирелә дип белдерде оештыручылар. Соңгы арада халык теленә кергән үзешчән башкаручылар концерты да иң уңышлы проектларның берсе. Конкурсны дәвам итегез дип хәзердә язалар, шалтыраталар дип белдерде матбугат очрашуында Динә Латыйпова. Чыннан да бу бик уңышлы проект килеп чыкты. Менә бер бәйрәмдә ишеткәнем булды. Сәнгать әһелләре булай дигәннәр иде. Шишмәсе булса, эшүчесе табыла дип. Әмма ләкин шишмәсе булса да, эшүчесе булса да, аны чистартып шишмәләрне карап торучы булмаса, ул шишмәләр бер көнне үзенең агым су юлын югалткан кебек югалалар, капланалар. Ә менә шушы югалып калган шишмәләрне бүген яңадан чистартып халыкка тәкъдим итте Рифат Әхмәтулла. Һәм менә мин инде шушы өлкәгә килеп, нәкъ аларның тәкъдиме белән шушы өлкәдә эшләргә алындым. Һәм беләсезме, чыннан да бу бик тә уңышлы проект килеп чыкты. Халык моны күтәреп алды, халык моны рәхәтләнеп тыңлады, халык моны кабаттан да сорый. Һәм шуңа күрә бу инде проект менә хәзер Татарстан Республикасының зур шәһәрләрендә дәвам итәчәк. Бу концертлар зур залларда тамашачыларны көтә. Май айында халык җәүһәрләре Татарстан шәһәрләренә гастрольләргә чыга. Максатлары аны Вахапов фестивале кысаларында түгел, ә мөстәкыйль милли мәдәни проект дәрәҗәсенә күтәрү. Максат дигәннән фондның быелга ниятләгән иң зур проекты Казанда Шәрык базары. Татар эстрадасы сыйфатын күтәреп, аны дөнья күләм дәрәҗәсенә чыгарырга зур өметләр баглана. Беренче халыкара төрки эстрада фестивален үткәрүгә отылган грант суммасы гына да 10 миллионга якын. Ә миллионнарны отуның нәтиҗәсе октябрь аенда билгеле була. Амин, уңышлы булсын дип телик, бигрәк тә Рамазан аенда. Өстәвенә теләгебезне җөпләп, Вахапов фонды оештырган матбугат очрашуы ифтар мәҗлесе белән дәвам итте.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bu iftar meclisleri degende biz Allah'tan iske alı, dinimizin negizlerin irenu. Hem şu vakitte o biz de dinimize karşı tükilmi, mesela din kardeşler şu mecliste ışraşıp aralaşsalar, birbirisinin halini belirseler, utkenlerini, kitkenlerini iske alsalar, bu elbette dinimize karşı kilmeten iş, belki kirisince koplu iş. Рәшит Вахапов фонды оештырган ифтарны милләт-ара дуслык мәҗлесе дисәк һич кенә дә ялгышмабыз. Чөнки өстәлнең иң түренә Төркмәнстан, Үзбәкстан, Төркия дәүләтләренең Казандагы баш консуллары чакырылган иде. Türkiye'de de Ramazanlar böyle. Белгәнегезчә, Төркиядә дә мөселманнар өчен Рамазан ай ифтарлары бәйрәмчә уздырыла. Казанда шундый ук җәмәгать ифтарларын күрү өйгә кайткандай кебек хис иттерә. Безне зурлап чакырган дусларыбыздан Рифат әфәнде Фаттаховтан Аллаһы Тәгалә риза булсын. Монда минем белән Төркмәнстан, Үзбәкстан баш консуллары да бар. Дөньяның төрле почмакларыннан килгән мөселманнарның шулай бергә очрашып ифтарда катнашуы мине бик бәхетле итә. Үзен бәхетле хис итүчеләр арасында мөхтәрәм галимебез Индус Тахиров та бар. Zamanında bana sosyal birliktelik olma arkasında biz bir küp нәрсә югалтtık. Devletçiliğimizi de югалтtık dürüstüne etken çağında. Çünkü Tokay etkençe biz buna kadar birbirimizge ok atıp yaşadık. Böyle sosyal beylemler, böyle sosyal şaralar, onlar bizi yakınlaştıra. Anlaşıp yaşayan yol aşağı. Hem birbirimizge ihtiramını arttıra, hem sosyal yaşayanı, dostlukunu birinci olunca çıkara. Дуслыкны ныгытучы ифтар мәҗлесе Вахапов фондының максатларына ирешүгә хәйр-фатиха буларак та оештырылган. Ramazan ayı bitinde bir kadirli ay her Tatarının yüreğinde hem de bu gazetinde bizden eten yerden kalgan Ramazan ayında bütün yakın kişilerini, kadirli kişilerini jiyip daha bir tapkır Huday Teala'ga rahmet etip, Kur'an surelerini işitip, köp müdür üzerine de bütün gelecek işine hayır fatiha alı diyen söz. Biz ana şulay da dibulliyiz ayıbı. Çünkü bizden Vakıf Fondu'nun aldığı bir köp proyektleri, şuluk mikrofonsuz konsertta, Yaڭа Tatar icraatının 3-sü de başlanıp gitti. Bizden Halık Cevherleri festivali de devam etti. Ele aldı bizim bir grandios proyekt Halıkara Türkiye Estrada Festivali Kazanda Şerik Bazarı da var. Mene şunday zor işler aldığından biz tağın bir tapkır jığılıp, ruhiyaktan çistaranıp, alga tınışlanıp barıga uluyuz. Саваплы мәҗлесне Марсель Әхмәдуллин алып барды. Кунаклар төрки халыкларының уртак шигъри хикмәтләре белән танышты. Рамазан айы фазилиятләрен аңлаткан вәгазь, күмәкләп башкарылган Коръән аятләрен тыңлады. Мөршидә Җихан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. 30 апрельдән 7 майга кадәр Казанда хатын-кызлар арасында регби буенча Россия чемпионаты үткәрелә. Ярышларда Красноярский, Ростов-Дон, Краснодар, Пермь, Санкт-Петербург, Чиләбе, Мәскәү һәм Дагыстан республикасыннан 11 команда катнаша. Республикабыздан Казанның Зеланд командасы яклый. Якташларыбыз Россия чемпионатында беренче тапкыр. Тәҗрибәләре аз булса да, безнең кызлар чемпионатта уңышлы гына чыгыш ясый. Әлегә алар командалар арасында 8-нче урынны били. Республиканың масштаблы проекты «Созвездие йылдызлык эстрада сәнгатеннән 22-нче Ачык Республика яшьләр фестиваленә йомгак ясалды. Гадәттәгечә ул фестиваль хәрәкәте лауреатлары һәм җиңүчеләре катнашындагы гала-концерт белән тәмамланды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Ел сайын үткәрелә торган «Созвездие йылдызлык Республика яшьләр телевизион фестиваленең суперфиналында җиңүчеләрнең исемнәре билгеле. Быел «Созвездие йылдызлыкның катнашчыларны тәбрикләү 2 мәйданчыкта узды. КФУның Уникс мәдәни спорт комплексында һәм КРК пирамида сәхнәләрендә. Дөрестән дә, иң беренчедән бүген бәйрәм. Сәнгать бәйрәме. Һәм иң беренчедән яшьләр сәнгать бәйрәме. Һәм минем уйлавымча, менә бүген инде 20-23 тапкыр бугай уздырыла «Созвездие йылдызлык» һәм әйтергә кирәк, ул елдан сайын арта бара аның географиясы. Һәм мин уйлыйм, бу бәйгенең, бу фестивальнең киләчәге бик зур, чөнки ул елдан ел үзенең һөнәри якын, география ягын
артыра. Һәм мин уйлыйм, бу эшне дәвам итәргә кирәк. Элегрәк 14 апрельдә КФУның КСК Уникс гала концертында беренче җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булды. Мәсәлән, Александр Шимшагаева кызлар арасында урта төркемендә вокал соло номинациясендә 3нче урынны яулады. Азаль халык вокаль хореография ансамбле вокаль ансамбльләр номинациясендә кече төркем 2нче урынны яулады. Это прекрасный проект сбережения народа Российской Федерации вообще. Иң мөһиме, фестиваль Татарстан Республикасы президентының шәхси патронажы һәм ЮНЕСКО комиссиясе эгидасы астында уза. Ул инде 22нче тапкыр уза. Булар барысы да балаларның сәләтен һәм матурлыгын күрсәтер өчен ясала. Ә фестиваль инде рухи мирас булып тора. Тәҗрибәле жюрига 60 меңнән артык бала арасыннан иң сәләтләрен, шул исәптән проектның Гран-при ияләрен сайлап алырга туры килде. Гран-при Шаулының Мизгел җыр театры һәм Актаныш авылының Ак Инеш бию ансамбленә тапшырылды. Призерларны сәхнәдән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов лаеклы җиңүләре белән котлады. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 26 апрель көнне бейек шагыйребез Габдулла Тукайның тууына 136 ел тулу уңайыннан республикабызда бик күп төрле чаралар көтелә. Шуларның берсе ел сайын үткәрелүче «Мин татарча сөйләшәм» акциясе. Быел аны үткәрелү урыны итеп Галиәскәр Камал театры каршындагы мәйдан сайланды. Бу турыда тулырак алдагы минутларда сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябызның бүгенге кунагы «Мин татарча сөйләшәм» акциясының кураторы Ләйсән Фәхриева. Ләйсән, исәнмесез? Исәнмесез. «Мин татарча сөйләшәм» акциясын безнең инде телевизор караучы тамашачыларыбыз исеме белән булса да ишетеп белә торганнардыр дип уйлыйбыз, чөнки әлеге хәрәкәткә инде 17 ел. Әйе, бу елда 26 апрель көнне сәгать 4-тә «Мин татарча сөйләшәм» акциясы узачак. Һәр елдагы безнең акция эшенә берничә чара керә. Ягъни без акцияга берничә ай алдан әзерләнә башлыйбыз. Һәм «Мин татарча сөйләшәм» акциясе кысаларында безнең Казан квест, тарихи квест уены узачак. Бу квестта 7-11 сыйныф укучылары катнаша. Оештыруында әлбәттә безнең волонтерлар, кураторлар да бар. Һәм Казан квест ул балалар өчен кызыклы татар телендә квест уен. Ул балаларның татар тел дәрәҗәсен белергә һәм аларның иҗади потенциалын гамәлгә ашырырга ярдәм итәчәк. Икенче чарабыз ул безнең тяжело с татарским антипремиясын бирү. Һәр елдагыча безнең инде 11нче ел рәттән бирелә ул премия. Тяжело с татарским антипремиясы татар телен кулланмаган оешмаларга бирелә. Ягъни безнең Татарстан Республикасы Конституциясе комиссиясе төзелә. Һәм ул дәүләт оешмаларын татар һәм рус телләрен бер дәрәҗәдә куллануын тикшерә. Һәм уңай һәм тискәре рейтинг ясый. Тискәре рейтинг 26 апрель көнне концертта игълан ителәчәк һәм аларга антипремия биреләчәк. Уңай рейтингтагы кешеләргә дә шулай ук рәхмәт хатлары тапшырылачак. Менә бит бик кызык икән. Әйе, безнең тагын «Мин татарча сөйләшәмнең» яңалыгы дип әйтик инде. Ул татар яшь шагыйрьләрнең иҗатын тыңлау. Ягъни алар арасында бәйге оештырыла. Һәм 26 апрель көнне җиңүчеләрнең исемлеге игълан ителәчәк һәм алар үзләренең шигырьләрен укый алачаклар концертта. Димәк, инде яшьләрне көтеп калабыз. Менә бу элемә такталар буенча инде сез бит әйттегез, антипремия тапшырыла дип. Менә бу антипремияны тапшырганнан соң әлеге оешмалар уңай якка үзгәрәме соң? Менә моны күзәтеп барасызмы? Әлбәттә күзәтеп барабыз. Шундый бер мисал, ул РЖД компаниясы. Ул бер елны антипремия алды. Шуннан соң аларның даими рәвештә татар телендә элемә такталары баруга килде. Менә бит. Димәк инде «Мин татарча сөйләшәм» акциясе бик зур йогынты ясый безнең оешмаларыбызга да. Әйе. Тагын бер
Минутча яшәм акциясе кысаларына тагын бер үткәрелә торган шундый бәйге, ул татар җанлы музыка бәйгесе. Ягъни яшь музыкантлар үзләренең иҗатын тамашачыларга тәкъдим итә алалар. Интернет сәхифәсендә аларга тавыш бирәләр һәм откан кешеләр 26 апрель көнне чыгыш ясаячак. Быел әлеге акцияда ничә кеше катнашыр дип көтәсез? Әлбәттә, көннән тора, кояшлы көн булса күбрәк кеше килә, яңгырлы көн булса әзрәк кеше килә әлбәттә, әмма 500 кешене катнаштырырбыз дип уйлыйбыз әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Ләйсән. Әлбәттә инде без барлык татар яшьләрен, татар яшьләр генә булмасын, барлык кешеләрне әлеге акцияда көтеп калабыз. Мин татарча сөйләшәм акциясе, һәрвакыт татар телен кулланыйк. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.